Сәлем дуслар. Хәзер бит инде менә бакчаларыбызда алмаларның соңгылары гына калды. Эшчеләре генә дип әйтергә мөмкин. Аларны инде без гадәттә киптерәбез бит инде ул Антон алмалары булсын, башка төрле сортлы кышкы алмалар булсын. Аларны менә киптерү өчен вак кына итеп, юка гына итеп телемләп турыйбыз да бит инде. Кемнәрнең киптергечләре бар киптергечтә, киптергечләре булмаганнар духовкада киптерергә мөмкин. 50-60 градусталар бик тиз генә кибеп чыгалар. Чөнки инде без кипкән алмаларның файдалы үзәкләрен беләбез барыбыз да. Безгә менә бала чактан балалар бакчаларыннан, мәктәп ашханәләреннән таныш булган. Бүген без бик файдалы эчемлек ясыйбыз. Компот, алма компоты. Алма компоты ясау өчен бит инде без алабыз менә 1 стакан без кипкән алма һәм аңа 2 күләм су салабыз. Димәк 2 стакан. 2 стакан су салабыз һәм теләгән кеше инде шикәр комы салып, кайнарга куябыз плита өстенә. Менә шулай шикәр комы салып җибәрәбез, болгатабыз һәм плита өстендә без аны каядыр бер 6-7 минут кайнатып алабыз. Табынга инде җылы килештә, салкын килештә бирергә мөмкин алма компотын. Алма компотыбызны сүндергәннән соң без аны менә өстен каплап, томалап, алмалар пешәрлек хәлгә китереп, инде 1 сәгать тотарга тиеш булабыз. Аннан соң инде стаканнарга салып, без аны компотын эчәбез, бирәбез. Әйткәнемчә инде менә шушындый матур төстә, тәмле, файдалы эчемлек килеп чыга инде.